MTV. Devam edemiz mi Şamagat? Eydekіз. Күшілі етіп алқышламалық әлі, пирамида, барымыз бірге. Hem nakşı şunday güçlü alkışlar bilen korşalık bizning şiber zatlарыбызны. Қызларны. Üç kız, üç şiberkey emine jırlara eytirsinle ming'a bağışlangan. Сәхнәдә, дуслар, TMTV премияларын тапшыру сәхнәсендә Болгар қызлары. Korşalığız. Қозғалырға да үлгірмейм, лейтенант пейде бола. Тоқтарға деп әмір беріп, бір қолын оңға соза. Менің қозғалып кетуіне көзлеп тұрамын шаттан. Күнді сыры танықлықны білсе де анайдан. Хей, лейтенант, лейтенант, неге деп тоқтатасың, ашуны қозғатасың. На-на-на-на. Хей, лейтенант, лейтенант, неге деп тоқтатасың, ашуны қозғатасың. На-на-на-на. Бүгін дәл лейтенант егет, ерте таңнан тұрғансың. Әлі енді шынлап тұрып, меңа ғашық болғансың. Менің қозғалып кетуіне көзлеп тұрамын шаттан. Күнді сыры танықлықны білсе де анайдан. Хей, лейтенант, лейтенант, неге деп тоқтатасың, ашуны қозғатасың. На-на-на-на. Хей, лейтенант, лейтенант, неге деп тоқтатасың, ашуны қозғатасың. На-на-на-на. Білсе де анайдан. Хей, лейтенант, лейтенант, неге деп тоқтатасың, ашуны қозғатасың. На-на-на-на. Хей, лейтенант, лейтенант, неге деп тоқтатасың, ашуны қозғатасың. На-на-на-на. Хей, лейтенант, лейтенант. На-на-на-на. Хей, лейтенант, лейтенант, неге деп тоқтатасың, ашуны қозғатасың. На-на-на-на. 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 Güçlü alkışlar bilen Bulgar kızları. Bulgar kızları desең Дарамел. Бек алай өзің айтмышлый, алай текеліп қарап қалма, біз бет екеуміз де үйленген кіші. Мен сеңа шундай сұрау берейін әлі. Сен менен ешірек те, олданырақ та үйлендің. Нешлеп алай болды ол сенің? Дұрысыңын әйткенде, мен енді үйлендім біраз тазарып болмас ма деп те. Кері кетті ақырысы. Бүтінісі шуша фигураға бәйләне. Сұрайым әлі сізден, менің фигура нормальны ма?
Точно нормальный. Конечно, нормальный. Ике катыштан киден нормальный да болмаса. Кара әле көләбез, шаяртабыз Рифат. Инде син өйләнгән дип сөйлисең. Ярый мин хатын белән инде 5 ел торам. Синең өйләнгәнеңә инде 4 ел. Без бит инде яшьләр, гаиләдә төрле матур сүзләр әйтәбез бер-беребезгә. Мәсәлән, бездә инде өйдә матурым, кайсы вакыт попсик, шмопсик дип сөйләшәбез. Сез бер-берегезгә кем дип эндәшәсез? Бездә птица фабрика. Сандугач, былбыл, күгәрчен. Әле авылга кайткач шулай сөйләшеп торадыр, күгәрченем, былбылым дип әти әйтә. Шулай балакаем, тормыш барган сайын ул хайваннар зурайганнан-зурая ди. Шаяртабыз, көлдерәбез. Без инде гаилә хәлләре инде артта калсын. Мәкертең генә хәзер сәхнәгә кемне чыгарабыз? Әлбәттә инде халык яраткан халык номинациясында җиңү яулаган җырчыларыбызның берсе Илдар Әхмәтов. Алкышларыгызны жәлләмәгез. Яратам ди, әйтәм каршыңда. Барлап барып гомер елгасында, йөзгән кебек булыйк көймәдә. Мәхәббәттән бәхет ташып торсын, гомер көзе безгә җитсә дә. Синең өчен назлар ташый җанда, менеп китәм биек үрләргә. Гомер буе сине яратырга сүз бирәмен, шашып сөяргә. Барлап барып гомер елгасында, йөзгән кебек булыйк көймәдә. Мәхәббәттән бәхет ташып торсын, гомер көзе безгә җитсә дә. Canım sine bikte, suyu dengizinde yüzük biz. Yüreklerde birge kuşuldular, balkıp duran bizning yüzümüz. Barlap barib gönül yılgasında, yüzgən kebek buluk kimədə. Məxəbətdən bəxit taşıb dursun, ömür gözü bizgə jitsə də. Parlap barib ömür yılğasında, yüzgən kebek buluk kimədə. Məxəbətdən
бақыт ташыттырсын өмір күзі бізге жетсе де махаббатта бақыт ташыттырсын өмір күзі бізге жетсе де өмір күзі бізге жетсе де Илдар Ахметов. Зор рахмат, тағым қат байрымдар білен. Илдар Ахметов. Ой, нинди романтика. Хислендіре біледі енді бойлар, еме? Ой, хислендіре дейсің енді алайса. Қазір білесің келсе, ирке біз сеңа хислерінің ударный дозасын береміз. Шираттағы номинация «Романтик жыршы» деп атала. Номинантлар экранда. Романтик жыршы Лейсан Ғимаева, Чулпан Юсупова, Лейла Ғалиева. Романтик жыршы номинациясы жеңушісі исімін Муса Жалил исіміндегі премия лауреаты, композитор Эльмир Низамов әйтіп берір. Сәхнеге шақырабыз, алқышлар білен. Әйлі кеш қадірі тамашашылар, мен бек шатмын бүгін мұнда болырға, һәм бек шатмын ТМТV телеканалын 6-шы туған күні білен құтларға, һәм әлбәтті 3-ші тапқыр ұзатырған музыкал премия білен. Шынлап та бек матур бәйрәм әзірләгәнсіз, һәм хәзір әйдәгіз лауреатына иғлан еттік. Әйдәгіз, кім екен біздің анда? Романтик жыршы хатын қызлар Чулпан Юсупова. Чулпан Юсупова. Шулпан. Бик ауыр болыр енді сізге бұл. Келелі берелі қолыңына. Рахим етіңіз. Оп! Алла Иленна Құдай. шип шиставай. Вот мұның парус. Шулпан артынан ерге керек бүгін, еме? Бик зур рәхмәтемне беренчедән хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр, кардәшләр. Бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә TMTV каналына һәм шушы матур бәйрәмне безгә оештыручыларга һәм әлбәттә җырымның авторларына һәм инде әлбәттә тамашачыларыбызга. Бик зур рәхмәт сезгә. Чулпан Юсупова, шын көңілден құтлыйбыз. Илмир әфәнде, сіз сәхнәдән китергә ашыкмагыз. Әле тагын безнең 4 номинант бар. Аларның да исемнәрен сез әйтеп үтсәгез, без бик рәхмәтле булыр идек. Әйе, хәзер инде без иратлар башкаручылар арасыннан иң яхшы романтик җырчыны билгелик экранга. Романтик жыршы Ришат Фазли Ахметов, Әнвәр Нурғалиев, Рамил Ғалимжанов. Һәм инде кем безнең анда? Иратлар арасыннан Рамил Ғалимжанов. Рамил Ғалимжанов. Шын Адаш! күңелдән котлыйбыз сезне. Құтлыйбыз. Молодец. Бик зур рәхмәт, Рамил. Сине шын күңелдән құтлыйбыз. Һәм инде дәвам итәбез. Киләсе номинация эстраданың поп принцессасы. Игътибар экранга. Эстраданың поп принцессасы Диана Тажиттинова, Айгүл Рәхимова, Азалия Зиннет. Кем икән безнең принцесса бүген? Кем? Азалия Зиннет. Азалия Зиннет. Ой, Рифат симында юк. Азалия Зиннет. Шибәр, элегант. Эй, Зурахмет Казан, зурахмет яраткан тамашачым, зурахмет TMTV. Мин сезне яратам. Азалия Зиннет. Русалочка. Киләсе номинация иң яхшы иҗади тандем. Игътибар экраннарга.
Ең яхшы ижади тандем. Ойрат Сафин, диджей Разик. Гүзәлия Хаким. Артур Марат. Һәм кем инде безнең? Җиңүчебез. Иң яхшы иҗади тандем Гүзәлия Хаким. Гүзәлия Хаким. Айда сез, менә алар менеп баралар. Әйдәгез алкышларыбызны шәлләми, күбрәк бармы монда халык? Ничек матур итеп пардан киенгәннәр, име? Әйе, безнең кебек, почти. Котлыйбыз сезне. Рәхмәт сезгә барыгызга да. Рәхмәт! Ой, молодец! Шул хәтлек күп сөйләдегез, рәхмәт. Котлыйбыз чын күңелдән, әйбет иргә. Һәм Тагын бер номинацияны әйтеп үтәбез, ул да булса алтын хитлар авторы. Алтын хитлар авторы. кем ул безнең? Бер кем чыкмадымы ни? Конвертны ачып карагыз әле. Алтын хитлар авторы, мин үзем автор буларак бик шатмын. Бу бүләкне тапшырырга. Сезгә мәлле? Юк. Зөфәр абый сезгә. Зөфәр Хәйретдинов. Зөфәр Хәйретдинов. Күбрәк, күбрәк! Рахмат достар, бик зур рахмат. Бер минут вакытыгыз бармы? Сөйлейме? Юк, достар, рахматтан башка сүзем юк. Рахмат оештыручыларга һәм рахмат әлбәттә шушы аны оештыруга түгел, матур итеп, яхшы итеп тыңларга кирәк бит. Сезгә тыңлаучыларга ошадымы соң? Ошыймы? Ярыймы? Аллага шөкер, рахмат бик зур. Һәм инде алдагы көннәрдә дә безгә шулай шушы матур сәхнәләрдә, шушы матур фестиваль конкурсларда бергәләп шушы TMTV каналының бәйрәм көннәрендә бергәләп очрашырга насыйп булсын әле дигән өметтә калабыз. Һәм исәнлек, саулык теләп, мин сезнең белән саулашам, саулыгыз, хушыгыз. Мин сезне шулай ук бик нык яратам. Бик зур рәхмәт, Зөфәр абый. Зөфәр Хәйретдинов! Менә бит. Татарстанның халык артисты. Бик зур рәхмәт барчагызга. Инде концертыбызны дәвам итеп, премиябызны әйме, сәхнәбез түрендә чәчкәләрнең дә чәчкәсе, чәчкә каршы алабыз. Яңа хатынны кулыма алам, хатирәләрнең утында янам. Һәрбер сүзендә үткән авазы, өзелгән хиснең суынган назы. Сине мин көтмим, җанымда йөртмим, сөйүрәгем күңелгә кертмим. Нигә син миңа хатлар язасың, кабат яңартып yürek yarasın. Süyem seni deyip әйттеләр кемнәр. Күптән солдылар, син биргәнләр. Ах-ах карларны кояш каратты, изләребезне сулар таратты. Язлар ялварды, җәйләр елатты. Күзгә яңгырлар елап юатты. Сүзләрең матур, хисләрең ялган. Күпме күңелдә әйтелми калган. Нигә син миңа хатлар язасың, кабат яңартып йөрәк ярасын. Сөям сине дип әйттеләр кемнәр. Күптән солдылар, син биргәнләр.
яңартып, йөрәк ярасын. Сөям сине дип әйттеләр кемнәр, күптән сулдылар син биргән көннәр. Нигә син миңа хатлар язасың, кабат яңартып, йөрәк ярасын. Сөям сине дип әйттеләр кемнәр, күптән сулдылар син биргән көннәр. Сөям сине дип әйттеләр кемнәр, күптән сулдылар син биргән көннәр. ТМТВ премиясында шәшке. Алкышларны жәлләмәйік иптәшләр. Рәхмәт шешкәгә. Безнең премиябез алга бара һәм замана да алга бара. Менә мәсәлән, iPhone-нарны гына алыйк, әйме? 10-нчы iPhone-да шундый функция бар. Ул синең йөзеңне күрмичә, теге блокировкасын алып булмый. Йөзеңне күрсәткәннән соң ул эшли башлый һәм аның белән куллана башларга мөмкин. Менә кайсы бер илләрдә шушы iPhone-нарны кире илткәннәр имеш. Үзләренең хуҗаларын танымый ди теге. Ну, әгәр дә син дә йокыдан торып торышка, теге тузгыган чәчләр белән, мондый кысылган күзләр белән алсаң, ул сине дә танымас иде мөгаен Айваз. Юк, Гөлназ, киресенчә миңа калса, чөнки йокың туеп, чәчләрең матур таралган килеш, бик сирәк булырга туры килә. Менә алдагы рәттәге артистлар минем белән рәхәтләнеп килешер. Юк, син артистлардан сорама инде. Артистлар бит алар әле сәгать 12 тулгач кына йокыларыннан уяна башлый. Алай димә син, төрлеләре бар. Менә мәсәлән, кайберләре 2дә тора. Көндезге 2дә, әйме? Әлбәттә. Менә алдагы җырчылар иртән иртүк торуга гел бер нәрсә күрә ди. Бер-берсен. Алар чөнки гел бергә. Алар татар эстрадасының иң стилле пары. Кем икәнен беләсезме? Салават Миннеханов һәм Гүзәлем. Хәерле кич Сәлам булсын! Казан! Куллар өскә китте! Бүләк итәм яшьлегемне, булган барлык назымны, синең белән парлап үтәм, кабатланмас язымны. Сиңа гына багышлыймын юллы җырларымны. Сиңа гына бик саклыймын күңел җырларымны. Сиңа гына багышлыймын иманлы җырларымны. Сиңа гына бик саклыймын күңел җырларымны. Йөрәгемне әзер итә назлар тулы күзләрең, бар дөньямны оныттыра сөям дигән сүзләрең. Сиңа гына багышлыймын юллы җырларымны. Сиңа гына бик саклыймын күңел җырларымны. Сиңа гына багышлыймын иманлы җырларымны. Сиңа гына бик саклыймын күңел җырларымны. Куллар өскә! Молодцы, Казан!
Рәхмәт кызым. Салават Миниханов, Гүзәлем. Һәм аларның ялтыравыклы биючеләре. Матур. Менә мин әйтәм, тамашачылар, сез чын мәгънәсендә бик бәхетле кешеләр инде. Рәхәтләнеп, менә дигән концерт карап утырасыз. Матур киенгәнсез. Бүген бит әле тагын шимбә дә. Балалары булган кешеләр бер дә алай уйлап утырмыйк. Ул балалар атна вакытларында гына, теге башларында, урталарында гына уятып булмый. Как шимбә җитте, иртәнге 6-да башыннан йөри башлыйлар. Сездә дә шулаймы? Менә. Хей, аптырагансың икән. Миндә рәхәт. Мин булай дип әйтәм. Абетка хәтлек йокласагыз, берәр җиргә алып барам дип әйтәм дә, рәхәтләнеп йоклыйлар. Сездә рәхәт икән. Әле сине таныйм, минем малай танымый да бит әле мине. Гастрольдә йөргәч күрми дә, әле бер көнне идән чыгып китәм, пока дип куллар булгап калды. 2 адымда китмәдем, әнисен әйтә, әни, бу абый безгә тагы киләме ди. Сезнеке рәхәт икән әле. Ярар, без монда чыгып, мәзәкләрне сөйләп тормыйк, җырчыларыбызны да сәхнәбез түренә чакырып чыгарыйк әле. Сәхнәбез түрендә Ландиш Нигъмәтҗанова. Көчле алкышлар. Әле йыллата, әле җырлата, уялмый икән күңел туймаса. Күрешүләрне безгә бәгырь, әле көтәсе тагын бер атна. Юлларны белеп яныңа үзең, егермегән әле булмаса. Сагынуларга хәлләр түзим, тагын бер атна, озын бер атна. Юлларны белеп яныңа үзең, егермегән әле булмаса. Сагынуларга хәлләр түзим, тагын бер атна, озын бер атна. Бер атна. Әлдә саргайсын, әйдә диләрме, йөрми дә сыман сәгать телләре. Әйтүгенә җиңел тоела, бер атна бит ул җиде көнәле. Юлларны белеп яныңа үзең, егермегән әле булмаса. Сагынуларга хәлләр түзим, тагын бер атна, озын бер атна. Юлларны белеп яныңа үзең, егермегән әле булмаса. Сагынуларга хәлләр түзим, тагын бер атна, озын бер
Ландыш Нихметжанова. Вау! Ого! Ландыш Нихметжанова. Рахмат. Рахмат, Ландыш. Рахмат, шундай мотор жырлары үшін. Иштіңмі? Бір атна деп жырлай бет. Әй, иштім. Ландыш өзі білем екен, вообще, бір атнада неше күн барын. Я болмаса бір сағатта неше минут барын. Вообще, джоуллар білен нәрселер өлшеп болған. Білмейдір неме? Блондинка бет ұлқаймысың. Yok dal sen blondinka deyim, bir күні менің ішке Альбина Апанаева келіп кірді. Гүлназ, сенде квант физикасы, юғары математика, генетика бойынша китаплар yok mu dey? Мен айтам, вот молодец, блондинка деген болалар, еме? Шуларны үйренесің ме? Мен айтам, Альбина, yok, клип түсірер үшін керек алар меңа dey. Бұл жырланасы жыры шол не турында міне? Квантовый физика турында мекен? Ойлай көрмәгіз, қазір өзіңіз нәрсе турында екенлігін ишетірсіз. Қаршылығыз сахнада Альбина Апанаева. Sağışta yuada varır yollarımını yaktırta yürekteki mınla hepire. Yar sularım kökten atılgan Rahmet deyip balga taba barım Xetireler bürkep algan şakta Mın sulanmayım var etik yılmayam Jır bulup, mın bulup Ufuklarga açtım hislerim Жылы яңғыр болып яусын жириге Сағышта юата Барын юларымыны яқтырта Жүректегі мұңлы хәпире Sağışta yuada varır yollarımını yaktırta Yürekteki
Альбина Апанаева. Зур рахмет. Айваз, мен айтам, бүгінгі концертта шуның хәтле күп номинант име, түшләрмә кіріп бітмәсәләр ярый инде бүгін. Әйдә, чираттагы номинант безнең кызлар төркеме дип атала. Анда катнашучыларны карыйк әле бергәләп. Игътибар экранга. Кызлар төркеме. Болгар кызлары. Ямле. Кыю кызлар. Менә кызлар төркеме номинациясе җиңүчесе исемен атар өчен сәхнәбез түренә ТНТ каналында чыга торган «Улица» сериалы актеры Руслан Сабировны чакырсак ни була? Хәерле кич, Руслан. Исәмсез? Хәерле кич, дуслар. Бәйрәм белән сезне? Сезне дә. Җыр бәйрәме белән TMTV премиясе хәзер инде көтеп алынган чарага әйләнде. TMTV-ны Казанда, Татарстанда гына түгел, Мәскәүдә дә яратып карыйлар. Тамашачыларыгыз һәрвакыт шулай күп булсын. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Молодец, сөйли беләсең икән. Әйдә, хәзер концертны аш. Выучилышчы. Укый беләм икән, тикшерәбез хәзер. Әйдә, укый беләсең икән, шуны тикшереп карыйк. Әйдәгез, тикшерәбез. Кызлар төркеме, Болгар кызлары. Молодец. Номинацияның исеме дөрес булган теге. Болгар кызлары номинациясы дигән номинацияда Болгар кызлары җиңә. Алкышлар белән каршылыйк Болгар кызлары. Менә алар. Лейтенант турында хыялланучы кызлар. Бәу. Алкышлар ишетелми чөтте. Дуслар, чын күңелдән сезгә зур рәхмәт. Без сезне яратабыз! Сезне дә яраталар. Шуңа күрә әйдәгез, үзегезнең матур-матур җырларыгызны безгә бүләк итүне дәвам итегез. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт кызлар. Чираттагы хатын-кыз башкаручылар арасында кабатланмас тавыш дип аталучы номинация бар. Әйдә, аны карап узык әле, Руслан. Борыл артка, кара. Ал, о тегендәрәк кара инде. Кабатланмас тавыш. Эльмира Сулейманова. Эльмира Нагимова. Чулпан Юсупова. Хәзер карамасаң була, килсәң була хәзер. Бу ука давай. Ринат Рахматуллин дип кенә әйтмә. Кабатланмас тавышы, хатын-кызлары. Эльмира Нагимова. Эльмира Нагимова. Эльмира. Руслан Сабировның кулын тот. Кысып алды. Алланың рәхмәте яусын һәммәгезгә дә. Зур рәхмәт, мин сезне яратам. Молодец та инде, Эльмира. Руслан, чираттагы номинацияны карыйсызмы? Син инде беләсең. Син инде тур шунда тур. Син бит инде өйрәндең шунда торырга. Шунда басып торырга кирәк. Соңыннан киләсең, короче, менә шулай да. Әйе. Чөнки хәзер безнең ир-ат башкаручылар арасында кабатланмас тавыш номинациясе. Кабатланмас тавыш. Рамиль Галимҗанов. Илназ Бах. Ришат Фазли-Әхмәтов. Бу сиңа Мәскәү түгел, ТНТ каналы түгел бу сиңа. Монда тиз генә кирәк. Кабатланмас тавыш, ир-атлар. Ришат Фазли-Әхмәтов. Ришат Фазли-Әхмәтов. Ришат, кайда син? Кайда син? Хөрмәтле тамашачылар, бик зур рәхмәт! Ура! Бик зур рәхмәт, Ришат. Тагын бер номинация бар, тагын бер номинация, иң яхшы дуэт номинациясе. Әйдәгез карыйк әле монда кемнәр? Иң яхшы дуэт. Зинирә Ризат Рамазановлар. Салават Гүзәлев. Булат Байрамов, Ләйсән Гыймаева. Так, интрига. Иң яхшы дуэт. Ризат һәм Зинира Рамазановлар.
Ризат Зинира Рамазановлар. Иң яхшы дуэт. Бу авыр исемнәрне укый белгәнеңә рәхмәт. Без 1 ел өйрәндек. Ай, менә бит. Ризатка да чәчәкләкте. Зур рәхмәт. Инде ул рәхмәтебезне әлбәттә әйтәсебез килә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз сезгә. Шанышыгыз өчен без сезне бик каты яратабыз. Һәм инде әлбәттә Барыс медиа ширкәтеннән ул рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Рәхмәт бик зур. Һәм инде бөтен җырларыбызның авторы, минем якташым Сабай егете, безнең продюсерыбыз Айдар абый Тимербаевка ул рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Алкышлыйк әле. Зур рәхмәт Айдар абый. Һәм инде шулай ук рәхмәтебезне әйтәсебез килә безнең җырларыбызга күп көч кертүче җегетләребез, аранжировка һәм инде тавыш яздыру осталары Марат Мухин, Адель Хамзин һәм инде Артур Замалдиновка зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Рәхмәт әйтеләсе кеше әйтелеп бетте буга инде. Үзегезгә рәхмәт. Иң яхшы клип кем төшергән, кем җырлаган икән карыйк әле. Иң яхшы клип. Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановлар. Келин кияү. Бер сүз әйтер хәлләрем юк. Диана Тәҗетдинова. Ялгыз да түгел, парлы да түгел. Алсу Азат Фазлыевлар. Очам синең яныңа. Карашларым иркәләр. Ярапкан йөрәкләр тикш. Руслан, син ашасың соңгы конверт, шуңа күрә рәхәтен тәмен белеп аш. Әйдә. Интрига. Туку. Иң яхшы клип. Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Молодец. Алсу Азат Фазлыевлар иң шәп клипны төшергәннәр бу ел. Хәзер менәләр. Руслан, син менә бу артистлар исемен вообще ишеткәнең бар идеме до этого? Бар? Яра. Ялганчы. Охо, ничек алкышлыйлар. Рәхмәт бик зур хөрмәтле тамашачылар, шулай зурлавыгыз өчен. Инде шулай ук бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Шушы клипка бик күп көч керткән безнең Лилия Кадырова җитәкчелегендәге TNT Production егетләренә, кызларына. Алар безне бу клипны төшергәндә 2 сутка төшердек, 2 сутка ашатмадылар. Менә шуңа күрә бик зур рәхмәт. Алла бирсә инде сез яңа клиплар белән, яңа җырлар белән сөендеребез, шатландырыбыз дигән теләктә калабыз. Һәм рәхмәт бик зур авторларга һәм тамашачыларга. Ура! Ура! Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык һәм инде киләсе елларда да шушындай бәйрәмнәрдә очрашулар насыйп булсын. Азат һәр вакыттагыча кирип китәсе иде. Бу елы хатын әйтергә булды, шулаймы? Хатын-кыз булмый, үзенең бер сүзен кыстырып җибәрмәсә. Бездә тагы бер номинация бар. ТНТ каналының иң яхшы актеры ул син. Алкышлар сиңа. Рәхмәт, Руслан. Анда Дмитрий Нагиев җиңелде сиңа. Яра, рәхмәт бик зур. Все? Всё, Шуның всё. белән тәмам. Рәхмәт. Сау булыгыз. Яңа рольләр, яңа уңышлар. Рәхмәт, Руслан. Айваз, бер сорау бирәсем килә. Күрәсеңме син, вообще менә соңгы арада дуэтлар бик күбәеп китте, име? Бөтенесе дуэт булып башкаралар. Шуңа Гөлназны калдырып чыктымы инде син? Эй, Гөлназны табу җиңел аны. Гөлназ ике генә җирдә була ала. Или ул Инстаграмда, я булмаса ул гримеркада. Өченчесе юк вообще. Ничә булмасын бар? Нинди? Гримеркада, Инстаграмда утыра. Алай да булырга мөмкин, кстати, Әлбәттә. ансын уйламадым. Гримерка дигәннән, гримеркада бүгенге көннәрдә безнең хаос, менә именно бүгенге көндә анда кемдер шишенә, кемдер киенә, кемдер бизәнә, кемдер вообще шәшен тарый рәхәтләнеп. Ул яктан беләсең, менә хәзер чыгачак дуэтка Артур Марат дуэтына җиңелрәк. Чөнки аларга киенергә генә кирәк. Чыктың исе. Каршы алыгыз. Сәхнәдә Татарстанның ат казанган артистлары Артур Марат дуэты.
gitti tiren kulning Baxit izlab tugul shitlarga Minda gitib boram Suyuvimdan qoshib Yash qoldirib sening ko'zlarida Qoldir suyuvni zinhar qoldir G'azablarga shumib yashamay Unut meni minda unuturman Tigim turg'a tushim yetarmi Tanışlarga şaşın uralmasın Gül boyunda yalğız mımayma Düşlerimde mina senin tavuş deşe Koydu yanıma zinhar sargaytıma Kaldır suyunu zinhar zinhar qoldir G'azablarga shumib yashamay Unut meni minda unuturman Tigin turg'a kushim yetarmi Qoldir suyuvni zinhar Татарстанның ат казанган артистлары Артур Марат дуэты. Ишетелмисез! Менә бит. Кәефләр әйбәт, кәеф шәп. Беләсең килсә, киләсе 2019 елда иркә февраль айы булмаячак дип сөйлиләр. Ник? Ни булган? Чөнки ул быел март ай өчен чыгып торды. Әйе, быел дөрестән дә кыш бик үзенчәлекле булды. Моның кадәр карны әле күргән юк иде. Мин әйтәм, ул буранлы көннәрдә син бөтенләй урамда йөрмәгәнсеңдер инде, Ник? Булай теге җилгә каршы барырга авыррак булгандыр дип әйтәм инде. Иркә, җилгә каршы баралам мин. Менә җил арттан булса, кылаклар күзне томалый. Мин аның җаен таптым. Бик кул чабыгыз әле, пожалуйста. Мин җаен таптым. Ник нык буранлы вакыт булсаймы, ал белә барып булмый анда. Менә булай барып янга күчәсең дә әкертең генә менә булай иттереп барасың. Мине буран барыбер сизми ул. Рамил. Әу. Урамда гына түгел, күңелдә дә яз сизеләме? Әлбәттә яз. Һәм инде сәхнәбез турында алкышларны әзерләгез. Тизрәк мәхәббәт тамчылары җыры белән Ләйсән Мәхмүтова.
алтыннарын ничек итеп коештырып кавышып планнарын тамшыларга сыкланам люблю тебя не забуду дегеніңді ярата тамшыларга сыкланам люблю тебя не забуду дегеніңді ярата яратам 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 Кулымдағы кезегеннің исімдері Еухеби, если любишь, приходи Они любишь, уходи Менің сүйіп жеткен атым туры білен Совраска, сен согласна, мен согласна Не ири біз напрасно Лейсан Махмутова. Опа! Дәрт үстеп жіберді. Қалғаны сәхне артында. Бұл малай жұқламас енді. Вообще бір қошан. Лейсан Махмутова, рахмет. Айваз, нешек екен анда біздің артистларыбыздың халі? Мен көрем яңа жыршылар барлыққа келді. Ландыш істелген, тегінде Исия істелген. Түшіп хәлләрін біліп мін әлі. Сөйлеш әлі әзірек. Міне Ландыш яна келесі келе. Бір алқыштап алыңыз әлі Ландышқа шәмәғәтнек дегенде 3 бала анасы. Фигурасын қарағыз әлі, фигурасын. Ландыш, сен білесің мен енді сұра бересі келе. Сен бейтінде біздің бүгінгі күнде әлі блогер да. Кім қарай Ландышның инстаграмда балаларын, көрдім көп мұхалы қарай. Сен анда неше подписчик әлі? 120. 120, мында 120 мен кіші yok, конечно, но где-то бір 2 менге мында деп ойлаймын. Сен білесің ма, соң эксплуатация детского труда запрещена Конституция РФ. Лекен шоңада қарамастан, 4-шіге есеп бар ма деп күнә сұрайсы келе, мында бүтін кіші қызықсына. Рахмет, жауабың бек әйбет болды. Айваз, сен барыста өзің біріне алып қайт, соғынан анға шондай сұрау бересің. Жоқ, мен таңға 4-ші етіп, менде алмассың ма екен деп сұрайсы едім. Ландыш Нигмаджанова, алқышлар, бек рахмет Ландыш. Болғар қызлары, 76-шы состав уже. Қызлар, күйеудәмі сіз әйтігіз әлі? Рус эстрадасының бірәсімі группы ясыйлар да, шындай нәрсе үшін ясыйлар. Анда группыға бұла еш қызлар күйеуге шығып баралар удачны. Сіз шуға үміттеніп группы ясадыңыз ма? Әлбәттә. Исемләрегізні білсін әлі міне, бүтін дүния. Лейсан. Так. Айгөл. Мазы Айгөл. Һәм Айгөл. Лейсан, Айгөл, Айгөл. Міне істе қалдырыңыз. Айваз, сен есіңді қалдырың бірінші ширатта. Кеуде түгіл дейлер, еш матур қызлар. Мен оның қадар бай түгіл, алар бит байға қызыға. Бекзі рахмет Бұлғар қызлары. Тігі үстелде кімдер отырғанда? Қарап қына келек әлі. Қора да кел. Аха, қарайым да келем. Ұзақ сөйлешіп тұрма. Все, болды, кел. Мен ашыл жетті, рахмет Бекзір. Алқышлар тігі үстелде отырушыларға да. Артистларыбызға достар, соққа сузып тұрмай, қойма. Тәмлей бір бүт ол тез бітәрге тиіш. Тез. Көп болмай тәмлей. Дұрыс. Менә Решат Фазыахметовка килгәндә, ул соңгы арада шундый матур гына моңланып, үзенең авылы турында җырлый. Беләсеңме ни өчен? Чөнки тәмлей берләр күп иттереп, авылда була улай берләр. Шуңа күрә көчле алкышлар миңа калса монда ярты залдан артыгы авылдан чыгучылар. Каршы алыгыз сезнең өчен Решат Фазыахметов.
килгән кайыннарга урадым мин йөрәк сагышы сагынулардан кайчаксыза күңел туган якка кайтып барышын таңлар өчен күл буенда үскән талда сайрар кошлар тавышын йөрәк ярасына дәва эзләп туган якка кайтып барышын таңлар өчен күл буенда үскән талда сайрар кошлар тавышын йөрәк ярасына дәва эзләп туган якка кайтып барышын Тәуге ярылар калган туган якта Төзәдим дип яшьлек ялгышын Язмышлардан узмыш эзли туган якка кайтып барышын Таңлар өчен күл буенда үскән талда сайрар кошлар тавышын йөрәк ярасына дәва эзләп туган якка кайтып барышын таңлар өчен күл буенда үскән талда сайрар кошлар тавышын йөрәк ярасына дәва эзләп туган якка кайтып барышын Өчен күл буенда үскән талда сайрар кошлар тавышын йөрәк ярасына дәва эзләп туган якка кайтып барышын таңлар өчен күл буенда үскән талда сайрар кошлар тавышын йөрәк ярасына дәва эзләп туган якка кайтып барышын туган якка кайтып барышын туган якка кайтып барышын Ришат Фазлиахметов Баянда Булат Шарипов Ришат Фазлиахметов Бик зур рәхмәт сезгә Эх, әйтер сүзім қалған. Ярар, аннар әйтерсең, синең монда сүзең бетмәс. Ирке, жырның исеме шулай. Әйтер сүзім қалған. Башқаралар Гүзәлия һәм Хәким. Гомеремнең ай кыяшсыз үткән көннәрем сине көтеп үксеп елап юешләнгән мамык мендәрем Сизәсеңме синсез йөрәгемнең дәрләп түгел кысып януы бәрәкәтен күрмим бу дөньяда бу тормышта Синсіз қолына біздің ара Құлсыз замағына Ерағая бара Ерағая Әйтір сөзім қолған Ерегімді Сен қойдасың қазір Мен қойда Біздің ара Құлсыз замағына Ерағая бара Ерағая Әйтір сөзім қолған
Тамашаны минем Әмәтемә Әзмим көтәрмән Синең күзләреңә генә карап әйтер сүзем калган йөрәкнең безнең бара Сул замагына Ерагая бара Ерагая Әйтер сүзем калган Йөрәгемдә Син кайдасың хәзер мин кайда Безнең бара Сул замагына Ерагая бара Ерагая Әйтер сүзем калган Йөрәгемдә Син кайдасың хәзер Мин кайда Син кайдасың хәзер Мин кайда Безнең ара Сул замагына Ерагая бара Ерагая Әйтер сүзем калган Йөрәгемдә Син кайдасың хәзер Мин кайда Безнең ара Сул замагына Ерагая бара Ерагая Әйтер сүзем калган Йөрәгемдә Син кайдасың хәзер Мин кайда Гүзәлия һәм Хәким. Гүзәлия һәм Хәким. Күпме чәчәк. Рәхмәт. Молодцы, котлыйбыз. Тәбрикләйбез. Рамил, алда чираттагы номинантларны бүләкләү тантанасы көтә. Ничек уйлыйсың, анда син бар микән? Ну, каш, кылак, акыл дигән сүзләр ниләр күренмимесең? Акыл дигәне точно юк инде. Ә менә TMTV телеканалының иң яхшы алып баручысы дигәнне күземә ташланды. Да? TMTV телеканалының иң яхшы алып баручысы номинациясына ия җырчы исемен әйтеп бирер өчен сәхнәбез түренә Татмус ТВ телеканалының баш мөхәррире Алмаз Гыйлметдиновны чакырабыз, дуслар. Алкышлар күбрәк! Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Инде менә шушы 3нче ел рәттән баручы шушы тантананың исеме быел 3нче биеклек дип атала һәм инде мин горурланып әйтә алам, без 3нче биеклекне яуладык, дуслар. Ура! Татмус ТВ телеканалының иң яхшы алып баручысы Булат Бәйрамов, Рифат Зарипов, Рамил Нуриев. Кем икән инде? Хәзер ансын соңрак, дуслар, тагын әйтәсе килә, әлбәттә инде менә безнең хөрмәтле тамашачыларга, менә телевизор караучыларга үзебезнең рәхмәтебезне, алар булмаса бу бәйрәм булмас иде. Шулай бит әйтегез әле. Алкышлыйк, алар хәзерге мизгелләрдә безне турыдан-туры трансляциядә карыйлар. Һәм инде шулай ук рәхмәтемне белдерәсем килә Татмус ТВ телеканалын ясаучы кешеләргә, минем хөрмәтле коллегаларга, менә шушы хезмәткәрләргә әйтегез әле, шулай ук алкышларны белдерик әле, дуслар. Һәм Кушик, алайсам инде шушы номинацияга. Татмус ТВ телеканалының иң яхшы алып баручысы Рифат Зарипов. Алкышлар! Котлыйбыз! Үзем алган кебек. Бер дә көтелмәгән хәл булды әле бу. Шундый приятно, шундый рәхәт. Бик зур рәхмәт һәрберегезгә. TMTV, рәхмәт. Рифат Зарипов, Алмаз Гыйлметдинов. Алмаз, туктап торырсың инде, яме бераз. Бар. Кул чабык инде. Ерак китмәде икән.
Мен айтам, Рифат біздің шундай ұялшан артист, деймі. Өз номинациясына өзін шығарды ол. Молодец. Бірге сценарий yazған едіңіз мәлі. Мәттат ішлерге керек. Менің шықты бәйрәм итәсігіне келе баштады әлі. Әлі біздің номинациялар алды. Қарап өтегел Рифат біздің нинди номинациялар бар. Хатын қыз башқарушылар арасынан халықшан жыршы иесінің исемен білейік. Номинантлар экранда. Халықшан жыршы Шулпан Юсупова, Эльмира Сулейманова, Эльмира Нағимова. Кім екен? Халықшан жыршы номинациясында Эльмира Сулейманова. Эльмира Сулейманова. Шын көңілден тәбриклейбіз. Алқышларны жия-жия ғына міне кіртіңіне. Рәхмәт, хәйрлі кеш. Қазан, хәйрлі кеш. Қадірлі тамашашыларыбыз. Шошы халықшан жыршы номинациясына насып болғаныма Құдайға шүкір. Барс медиа компаниясына зор рәхмәтлерімді айтасым келе. Қазан достарыма зор рәхмәт. Һәм инде мине гел поддержать татарган Ульян достарыма алармында зор рәхмәт. Һәм сезгә яраткан тугры тамашачым мең рәхмәт. Бәхетле булыгыз. Эльмира Сулейманова. Шын көңілден дұрыстен де құтлайбыз. Шондай зор шатлық, зор вақиға деп айтсақ дұрыс болыр. Шулай ең яқшы алып барушы боларақ сен генә сөйләле. Рәхмәт, Рифат. Һәм инде тағы бір номинация безнең. Ул да булса TMTV Production тәкъдим иткән иң яхшы клип номинациясы. Игътибар экранга. TMTV Production тәкъдим иткән иң яхшы клип. Зәйнәп Фәрхетдинова, мин сине сөйгәнмен күптәннән. Илсия Бәдретдинова, мин генәме шулай ялгышкан. Йөрәк сагыштан күкрәгеңә башым. Рифат Зарипов, кычыткан чыпчыгы. Кешенең йөрәген аласыз. Алла Ходаем, алма зинхар теге мин уйлаганны чыгарма, яме. Рамил, син әзерме? Кіріп китергәме? TMTV Production тәкъдим иткән иң яхшы клип. Илсия Бәдретдинова, мин генәме шулай ялгышкан. Ура! Ура! Илсия Бәдретдинова! Майда сіз ишетелмейсіз. Хәйрлі кеш, һәммә баршагызга аерым-аерым. Мен инде миңа бирмиләр дип торам. Соңыннан әйтергә бик матур гына сүзләр әзерләп куйган идем, бирмәсәләр. Булмады. Бу чынлап та ел вакыйгасы, бу чынлап та шундый грандиоз тамаша һәм мен иманым камил бүген меңләгән кешеләр сезнең урында, безнең урында буларга хыялланып утыралар да менә шушы тамашаны үз күзләребез белән күрсәк иде дип. Бүгенге көндә татар эстрадасында меңләгән җырчы һәм шулар арасыннан минем иҗатны хөрмәт итеп шундый бөек премия биргәннәр икән. Мин бик зур рәхмәтемне җиткерәм. Әлбәттә, Барс медиа компаниясына, но Маща корпорация бер нәрсә әйтеп булмый. Бердәнбер. Бернинди конкурентсыз. Марат Мавлютовичка, Дин Маратовнага һәм әлбәттә җырларымның авторы Айдар дустым Тимербаевка, братым, сердәшем Айдар Тимербаев монда булырга тиеш. Җаным, кулыңны гына күтәрегез әле зинһар өчен. Шунда, кадр шунда. Һәм Илсияр ханым Иксановага җырларның сүзләренең авторы һәм әлбәттә менә шушы премиягә чыгырлык клип төшергән TMTV Production'га һәм Лилия Кадыровага шәхсән бик зур рәхмәт һәм әлбәттә вкусыгыз яхшы булган өчен, мине тыңлаган өчен сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Ура! Илсия Бәдретдинова. Сине дә котлыйм. Рәхмәт, сезне дә котлыйбыз. Һәр вакыттагыша Алмаз Гыйлметдинов, Илсия Бәдретдинова. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Әйдә берәр җырчыны игълан итеп каралы минем каршыда. Хәзер әйттерәсең, Рифат.
Һәм инде сәхнә түренә чакырас килә, үзем сөйли башлаганмын икән, үземнең якташымны чакырас килә. Күбегезгә таныш булган, сез яраткан Ринат Рахматуллин. Yerim uylanıp Küpme sular Akkan ikendi Mini yazmış Koyda yırtmadı Tırmış yolların Üzü ütsen edip Üte gımır üte Tırmış yolun Ütken yıllar yımgakların Tirlesinden indi süten Üte gımır üte Tırmış yolun minde üten Ütken yıllar yımgakların Tirlesinden indi süten Bala şağım kaldı yaşlık üttü Barılıp qarayım olar indi artta Yer yüzünde yaşayan her bir can İske düşüredir varsın bu hakta Üte gımır üte Tırmış yolun minde üte Ütken yıllar yımgakların Tirlesinden indi sütten Tuktap tıralımay Ütkenimimin Ütken yoluma Yıllar üte Ömürler kıskara Baldağısı barı Hıday kullanıda Üte gımır üte Tırmış yolun minde üten Ütken yıllar yımgakların Tirlesinden indi süten Üte gımır üte Tırmış yolun minde üten Ütken yıllar yımgakların Tirlesinden indi süten Ütken yıllar yımgakların Tirlesinden indi sütten Bu bit Ринат Рахматуллин, dostlar. Ринат Рахматуллин. Достар, сіз білесіз мұсың әлі міне шет ел жыршыларына, рус эстрадасы жыршыларына иеріп, біздің татар эстрадасы артистлары да өз китапларын шығара башлаган. Біз қазір біз кімдер шығарған Айвасайдан. Менә тышкы кыяфәт һәм үзеңне формада тоту буенча махсус серия 3 китаптан тора. Беренчесе Рифат Зарипов «Су белән ипи диетасы». Элвин Грей 28 яшьтә ничек итеп 16 яшьлек итеп күренергә. Һәм бестселлер Винарис ил егет тыңлама кешене үзеңне ничек бар шулай кабул ит.
Чиста татар сүзләренең чиста кулланылышы буенча яңа дәреслекләрне Фирдус Тямаев чыгара башлаган. 3 томнан торачак әлеге дәреслекләр. Нурлат вперед. Мин сезне просто люблю. Һәм 3нче тома әйдәгез покайфуем дип атала. Әміне Хәмдүнә Тимерғалиева үзе генә түгел, ул Алла Борисовна Пугачева белән авторлыкта китап чыгарган, һәм аларның уртак китаплары Әбиләр һәм Бәбиләр дип атала икән. Әміне Габделфәт һаман китап чыгармакчы була, тик аның гәҗит килеп чыга ди. Һаман сай. Әйе, әміне Салават белән Элвин Грей шулай ук тагын бер китап өстендә эшли башлаганнар, Отцы и дети романын язалар. Тиздән бу китаплар сатуга чыгачак, без аларны көтәбез. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыны көткән кебек. Ә сәхнәбез турында кем чыгып килә андайбыз? Әлбәттә инде кеше алкышлар астына Эльмира Сулейманова. Şaqlap yakınlanı Belmin bitini Yürekten ayırası bulgaç Ezgi yağır yuva İsmini Ellesin, ellemin Elleyik bizde mehbet Yolunda adaşkan Hiç yazmış bizini Ayırası bulgaç Nigasın, nige biz kavuşkan Hiç yazmış bizini Ayırası bulgaç Nigasın, nige biz kavuşkan Aşık izlerinin de jilleri tınmadı Bizning mehbetinin devamı bulmadı Kütten indi hazır bulutlar daraldı Bizning yürekler yaralı Ellesin, ellemin, elleyik bizde mehbet Yolunda adaşkan Hiç yazmış bizini ayırası bulgaç Nigasın, nige biz kavuşkan Ellesin, ellemin, elleyik bizde mehbet Yolunda adaşkan Hiç yazmış bizini ayırası bulgaç Nigasın, nige biz kavuşkan Ellesin, ellemin, elleyik bizde mehbet yolunda adaşkan Hiç yazmış bizini ayırası bulgaç Nigasın, nige biz kavuşkan Ellesin, ellemin, elleyik bizde mehbet yolunda adaşkan Hiç yazmış bizini ayırası bulgaç Nigasın, nige biz kavuşkan Hiç yazmış bizini ayırası bulgaç Nigasın, nige biz kavuşkan Nigasın, nige biz kavuşkan Эстрадабызның күңел кышы, TMTV премияларының чираттагы номинанты Эльмира Сулейманова. Айваски читкерек, шешек алучылар. Монда әллә нәрсә булып чыгалар. Biz alkışlıyoruz, piramide yıkılamıyoruz, әйдәгез уянабыз. Эльмира Сулейманова. Эльмира, кара күпме чәчәк, күпме бүләк.
Шуңа күрә бит инде авызы ерылган Эльмираны. Ләкин асылынып кіріп кетті. Дуслар, біз сезнең каршыгызга чыгабыз, дәйме? Фәлән чыга дибез дә чакырып чыгарабыз, алып баручылар булгач. Әйдә бу юлы Айбаз икенчерәк төрле эшлик әле. Премия ахырына таба якынлашаймы? Кемне чакырыйк, кемне күрергә телисез сәхнәдә? Шул шығашақ. Қызлардан кімдер керек? Иптәштер, азапланмағыз да, біздің сценарийде язылған бит инде барыбер. Әйе, алар да чыгачак, менә сез әйткән Ирке дә чыгачак, ләкин хәзер сәхнәбез түренәбез. Башкортстан Республикасының ат казанган артисты Әнвәр Нургалиевны да шәбез. Хайырлы кич Казан. Хайырлы кич Пирамида. Bir kuluna minde suzam ikevele bari gelli. Jitekleşim bu tırmışta yıllarına yarı gelli. Sin bitiminim şatlığım, bəxtimimin nurları. Bizning birge ötken yıllar, balların maturları. Sin bitiminim şatlığım, bəxtimimin nurları. Bizning birge ötken yıllar, balların maturları. Sin buganda jingil minga sin bulgaç rekat. İkimiz de bir küslerden söyüğün için rehmet. Sin bitiminim şatlığım, bəxtimimin nurları. Bizning birge ötken yıllar, Allah'ın maturları. Sin bitiminim şatlığım, bəxtimimin nurları. Bizning birge ötken yıllar, Allah'ın maturları. Siz bitik maturları. Şulay mı? Söyüğün için rehmet. Söyüğün için rehmet. Qarışların bilen nazlap tutturub bir qarrəli. Bizning əli atlar üçün bik köp yıllar var əli. Sin bitiminim şatlığım, bəxtimimin nurları. Bizning birge ötken yıllar, Allah'ın maturları. Sin bitiminim şatlığım, bəxtimimin nurları. Bizning birge ötken yıllar, Allah'ın maturları. Sin bitiminim bəxtimimin nurları. Bizning birge ötken yıllar, Allah'ın maturları. Sin bitiminim şatlığım, bəxtimimin nurları. Bizning birge ötken yıllar, Allah'ın maturları. Bizning birge ötken yıllar, Allah'ın maturları. Siz bitin maturları. Башкортстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиев. Бик зур рәхмәт. Башкортстаннан килгәне күренеп тора, теге рульдә килгән 600 километр һаман рульләре була гына тора. Әнвәр Нургалиев. Тукта китмә, чәчәкте алып кит. Башкортстаннан килгән чәчәкләр. Шулай дип уйлыйсыңмы? Бик зур рәхмәт. Шулай дип уйлыйм. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Слабы гына узатып калдыгыз. Әнвәр Нургалиевич чыгыз тагын бер тапкыр. Миңа да шулайрак күренде. Үткән елны кебек булмады әле бу. Сикер. Ишетмим. Рәхмәт. Айрат менә, бик зур рәхмәт. Айрат менә җырчылар чыгыш ясый.
аларга сынны тапшыралар. Ә менә бер караганда бик гади кебек, ләкин алай гади һәм җайлы түгел шагыйрат. Туктале, син нәрсә турында хәзер? Менә хәзер татар эстрадасында үзенең антидопинговый контроле барлыкка килгән. Бик беләсең килсә, менә җырчы җырлаганнан соң, чыгыш ясаганнан соң, сәхнә артында аны шулай ук көтеп торалар һәм әгәр дә пробасы тискәре булса, шунда ук төшереп җибәрәләр менә диваннарга. Мин бу мәддәнең хәтта исемен дә беләм бит. Популярдони. Популярдони? Популярдони дип атала ул. Миңа калса, Тимаев белән Элвин Грейның канында популярдонидан башка бер юк. Мин дә шулай дип беләм. Беләсеңме, әле менә җырчылар гына популяр булып китә дигән сүз түгел, әле бит алып баручылар арасында да популярлар бар. Син хәзер безнең турыда әйтәсеңме? Безнең турында безнең әйтеп тә тормасаң була инде. Мин хәзер менә Иркә турында сөйлим. Үзе җырчы, үзе алып баручы. Үзе сәхнәдә. Көчле алкышлар сезнең өчен Иркә! Әйткәннәр сайын әйтеп туя алмыйм, әйтәселәрем килә яңадан, әле дә ярый күңел күзләре бер-беребезне күрми калмаган. Икебезгә бер яннактабыз, икебезгә бер узар юлыбыз, мондый бәхетләр бездә генәдер. Эстрадабызның популяр җырчысы Иркә. Рәхмәт! Иркә!
Рахмат бик зур. Инде Айрат озын-узак сөйләп тормабыз, шулай бит. Чираттагы җырчыны гомумән мактамыйбыз, чөнки ул килеп чыгуга сез үзегездән үзегез көчле итеп алкышлый башлаячаксыз. Сүз әлбәттә Татарстанның ат казанган артисты. Татарстанның алтын тавышы. Филүс Кахиров турында сүз бара. Алкышлар белән каршы алыгыз. Филүс Кахиров. Нишләтим соң йөрәгемне сине ярата инде янса яна кисә кия син дип җанада инде yaratасың да кебектә яратмыйсың да кебек кайчагында хисләремнән йөрисең кебек көлеп Gurur bularman kebekte Yalınmasman da kebek Şul karşımda Bulmay şul kurmit güzel Yaratasam da gümekte Yaratmıysın da gümek Kayşağında hislerimden Yürüysün kebek Şul karışım Akılımdan yazdırar Yalındırıp yürülerim Yüreğimni yandırar Unut diysen unuturman Yaratsan yaratırman Jiller bulur
Филюс Ахиров. Сезнең алкышлар алтын тавышлы артистыбызга. Алтын тавышлы артистларны алай игълан итмиләр. Татарстанның ат казанган артисты Филюс Кахиров. Филюс Кахиров TMTV премиясы һәм чәчәкләр белән бүләкләнә хәзер үк. Һәм әлбәттә инде бүләкне иясенә тапшыру өчен без сәхнәбез түренә Татар радиосы радиостанциялар шелтәре җитәкчесе Гәрәева Динә Марат кызын чакырып калабыз. Кич Казан. Анда күп сүзләр кирәк түгел дип уйлыйм. Алтын тавыш Филюс Кахиров. Динә Маратовна, китмей торыгыз, безнең тагын номинация бар. Филюс, сиңа тагын Татар радиосыннан бер кичкенә генә күчтәнәч, 2 ел җырыңны бушка уйнаталар, яме? Рәхмәт. Кил, җырыңны күтәреп. Үзең җырлап утырырсың. Тагын бер номинация, әйдәгез, карап китик. Хит-парадлар лидеры Әнвәр Нургалиев, Рифат Зарипов, Иркә. Кем дип уйлыйсыз? Хит-парадлар лидеры Иркә. Иркә! Хит-парадлар лидеры. Иркә. Ике генә булса сүз әйтим. Инде бу компанияда мин 15 елга якын эшлим. Аллага шөкер, бик зур рәхмәт аларга. Барс медиа компаниясына, TMTV каналына һәм инде Татар радиосына. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт Иркә үзең. Дүшәмбе көнне эшкә чыгарга онытма. Хәерле иртә Австралияны алып барасы бар. Инде чираттагы номинацияны игълан итер алдыннан бер әйтеп узасы килә. Безнең Татар радиосы белән соңгы арада бер блогер дуслашып китте әле. Безгә килә дә үзенең блогларын төшерә. Нинди популяр блогерны беләсез сез бүгенге көндә? Үзенең көчле блоглары белән чыгып, шаккаттыра, яшенә карамастан барлык яшьләрне уздырып, рәхәтләнеп блог төшерә. Кем ул, беләсезме? Хамдунюша. Кем карый Хамдунюшаны? Кулларыгызны күтәрегез әле, иптәшләр. Һәм әлбәттә инде сез аның блогларын көтәсез, шулай бит. Әйдәгез әле чираттагысын рәхәтләнеп карап узыйк. Игътибар экранга. Элвенгер, син әллә кемнәр белән дуйттырлап бетердең инде, нишләп син минем белән җырламыйсың? Дөресен генә әйткәндә, красивый, хороший минем белән җырласаң, әйбәтрәк булыр иде. Әйдәгез, мин каршы түгел. Клип төшерик, хайпанем, как раз әйбәт кенә. Ну, лайк, репосттар буласак. Молодец. Син мин уйлаганнан акыллырак булып чыктың, молодец. Әйдәгез. Жүрегіне хамдут жүрегіне. Жырларыңына күзләреңнән үбәрмен, шешкәләргә күмәрмен, гөлләрдә сула, сөйе булмаса. Юк сүз сөйләмә энем, көнләшә бит мөнирем, синең кебекләр бик күп, кая гына карасам.
совсем бала, Илама ярсыма устанма. Мәңгі яш, мәңгі сізнекі. Хамдунюша, ол да болса Хамдуна Тимиргалиева. Хамдуна Тимиргалиева TMTV телеканалының махсус номинациясы хужасы да ол. Ол номинантларсыз һәм конкурентларсыз. Ол бірден бір Хамдуна. TMTV телеканалының махсус номинациясы. Татар сәнгатенә зур өлешен керткән өчен. Мен қалса бұл жерде алқыштар күштірек керек. Мәңгі яш, мәңгі бізнекі. Хамдуна Тимиргалиева. Әйтер сөзіңіз болса, Хамдуна апа, рахмет етегіз. Бигерәк зур рәхмәтлемен Барыс медиа компаниясына не үшін. Шушы яшымда олар мені иқтибарсыз қалдырмады. Һәрдаим концертқа шақырып тұралар. Менә яш вакытта ничек тә үтә. Менә бу яш җиткәч, бигрәк тә теге арттан итеп торучы булса әйбәт була. Арттан итеп торучы булгач әйбәт ул. Барыс медиа компаниясына, татар радиосына йөрәгемнән чыккан иң зур рәхмәтемне әйтәм халык алдында. Олыгайга ярдәм кирәк ул. Яш вакытта ничек тә барасың. Енді Хамдуна апа, гомер буе сахна сезнеке булды. Ул бүген дә һичшиксез сезнеке. Рәхим итеп, үзегезнең матур җырыгызны безгә бүләк итсәгез иде. Әлфия апа әйткәндәй, сәхнәдә үләрмен инде. Шын мәгънәсендә халык артисты Хамдуна Тимиргалиева. Ялгызларга дөнья йөген тарта. Ялгыз яшәү түгел бик җиңел. Барлы булып гомре буе ялгыз. Яшәүчеләр җирдә вас түгел. Алтын балда кию бәхетли. Сине аңлар кеше булмаса. Худай язган язмышларны аңлар. Синең өчен яши алмаса. Барлы булып, ялгызым булганчы, ялгыз булу үзе бәхет. Минем җаннар, аңлар дусларым бар. Сезнең белән мин бәхетле. Барлы булып, ялгызым булганчы, ялгыз булу үзе бәхет. Минем җаннар, аңлар дусларым бар. Сезнең белән мин бәхетле. Барлы булып гомере буена. Бәхет эзләүчеләр аз түгел. Барлы булган ялгызларны күрсәм, әрнеп китә кайча күңелем. Ялгыз аккош күрсәм җансызлар, сабыр гына китә ул парым. Ey Xudoyim бирсин ялгызларга, җан җылысын тояр дин ярым. Барлы булып, ялгызым булганчы,
Хәмдүнә апабыз Тимергалиева. Зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт Хәмдүнә апа. Исән сау булыгыз, сау сәламәт булыгыз. Һәр даим безне шулай шатландырып, куандырып кына торырга насыйп булсын. Карал Рифат, дөрестән дә инде бүген күпме артист чыгыш ясадымы? Һәрбер сүзенчәлекле, оригинал, харизматик, һәрберсенең изюминкасы бар әйме. Берсендә берсе белән бутап булмый. Әйе, әле менә видео карап үттек. Хәмдүнә апа белән Илвин Грейт уже кызыгыймы? Илвин Грейт беркем белән бутап булмый бит инде. Аның һәр вакыттагыча үзенчә озын халат, ботинка, ике крик буякка. Әйе. Әл тагы минем өчен мәсәлән, минем өчен һәр вакыт хөрмәткә ия, ул әлбәттә Айдар абый Галимов. Мин Айдар абыйны бер артист белән дә бутай алмыйм. Чөнки аның үзенә хас менә шушы движениялар бар анда. Ул һәр вакыт сәхнәдә менә булай итеп, матур итеп шауып йөри. Мин һәр вакыт уйлыйм, нәрсә санап йөри икән ул сәхнәдә дип. Менә ул хәтта сәхнә артыннан синең нәрсә уйлап нәрсә санап йөргәнеңне дә күзәтеп торак. Алайса мин керә торыйм әле. Син креатор сәхнәбез түрендә Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, сез яраткан, без яраткан Айдар абый Галимов. Язмышы безне кыйнаса да, сагышка юл куймабыз. Без бит җиргә яшәр өчен, яшеннәрдә яшьләр өчен, җырлар өчен туганбыз. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Язмышларга каршы барыйк, кайгыларга башны салмыйк, бирешмичә җилләргә. Шат елмаеп хәл белешик, шатлыкны уртак бүлешик, иң бәхетле көннәрдә. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Аллаһка шөкер кылып, изге дуаларны укып, гөрләшеп яшик әле. Үткәннәргә кайтып булмас, узган гомер кире кайтмас, җырлашып яшик әле. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер елларының кадерләрен белгенә. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә.
Узган гомер елларының, узган гомер юлларының Қадірлерін білгіні Яшар шақта яшап қалып, әр минуттан илхам алып Өмірлер бітіп біргіні Узган гомер елларының, узган гомер юлларының Қадірлерін білгіні Узган гомер елларының, узган гомер юлларының Қадірлерін білгіні Татарстанның һәм Башқұртстанның халық артисті Айдар Галимов. Тамашачылардан шешекләр бір пәп итеп талалар алалар. Берәү генә җитми икәү. Башкортстан булгач 0-2 бит, икәү булырга тиеш. Айдар, құшақлашык әле, минем иң яраткан җырчым. Көнләрсеннәр әле. Рәхмәт, Айдар Галимов. Гүлназ. Сіз күрдегізме? Сіз күрдегізме Айдар мені нишек яратты? Сіз премияны минем белән алып баруыгызга сөенәсезме? Син моны тагында соңрак сорый алмадыңмы соң инде? Сөенәсезме? Әйе. Әйтерсең лә безнең башка сайлау мөмкинлеге бар иде. Айбас, сайлау мөмкинлеге һәр вакыт бар. Менә мәсәлән син хәзер сәхнәгә кемне чыгарырга телисең? Әйт. Леди Гаганы? Җавап дөрес түгел. Сәхнәдә Татарстанның халық артисты, безнең йөзек кашыбыз Зәйнәп Фәрхетдинова. Хәерле кич. Сәмле Казан. Кире кайтмый бу гомерләр, карагыз аккан суларга, чәчәк тоты каршы барик, бәхтебез көткән елларга, чәчәк тоты каршы барик, бәхтебез көткән елларга. Кабатланмый шуна бәли, бүген яшик рәхәт күрик, балма кебек, балма кебек, балма кебек гомердә, балма кебек, балма кебек, балма кебек гомердә. Шатлыкларны бигити, кайгыларны яшен сирити, сынауларны гырурути, хаталарны ядимити, сынауларны гырурути, хаталарны ядимити. Кабатланмый шуна бәли, бүген яшик рәхәт күрик, балма кебек, балма кебек, балма кебек гомердә, балма кебек, балма кебек гомердә. Бик әйтәсез. Рәхмәт. Балданып түгел олланып, зарланып түгел назланып, бүген яшик соң булмасын, безнең йөрәкләр сынмасын. Бүген яшик соң булмасын, безнең йөрәкләр сынмасын. Юкта яшьлек, әйдә яшьлек, бездә яшьлек дип яшик. Балма кебек, балма кебек, балма кебек гомердә, балма кебек, балма кебек, балма кебек гомердә.
Birden bir kavatlанмас. Bizniki Татарстанның халық артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Зәйнәп Фәрхетдинова TMTV премиясы һәм чәчәкләр белән бүләкләнә. Рәхмәт. Зәйнәп апа, котлыйбыз сезне. Бик зур рәхмәт. Һәм әлбәттә инде иң яхшы концерт программасы номинациясында ул абсолют җиңүче. Алкышларны бирик әле. Җиңүчегә бүләкне Татар радиосы радиостанцияләр челтәре җитәкчесе Гәрәева Динә Марат кызы тапшыра. Рәхмәт. Эшемә бәя биргән өчен. Әлбәттә тырыштык. Бу сарайында эшләдек, бик авыр булды. Рәхмәт шундый бәя биргәнегез өчен. Инде менә 27 елга якын эшләгән шушы сәхнә эшендә мин шуны аңладым бу тормышта. Чынлап та, күтәрелүе бик җиңел ул. Әмма егылуы, ятып калуы бик тиз. Шуңа күрә бүген катнашучы яшьләребез бик күп бу сәхнәдә. Бик күп, һәр елны матур-матур яшьләр чыгып тора, әлбәттә. Бик зур эш тырышлык куясыз. Марат Мәүлүтович, бик зур рәхмәт сезгә. Сез татар эстрадасын бик нык күтәрдегез һәм сездән бик күпләр үрнәк алалар. Һәм Динә, әлбәттә, Маратовна, дәвам итүче сезнең. Киләчәктә дә безнең матур-матур шушындай бәйрәмнәребез күп булсын, халкыбызны сөендерә торган. Мин сезнең белән горурланам, мин халкым белән горурланам, халкым өчен яшим һәм сезгә бик зур рәхмәтлемен. Алла бирсә, исәнлек, саулык булса, эшләрбез, яшәрбез. Моңнарыбызны, инде әлбәттә җырларыбызны җиткереп торабыз шушындай бәйрәмнәрдән. Бик зур рәхмәт. Тишексез эстрадабызның йөзек кашы Зәйнәп Фәрхетдинова. Инде достар, иң абруйлы номинацияләргә күчәбез. Халык мәхәббәте ел җырчысы номинацияләре көтә безне алда. Җиңүчеләрен без хәзер үк белербез. Экранга карамыйбыз. Аларның номинантлары юк. Алар бердән-бер һәм монда абсолют җиңүчеләр. Халык мәхәббәте Айдар Галимов. Халык мәхәббәте Айдар Галимов. Уфа, Казан, Казан, Уфа. Рәхмәт дуслар, бу мәхәббәтне ничек дип әйтергә, чынлап та лаеклы булырга беренче чиратта. Чынлап чын мәгънәсендә лаеклы булырга ясын, шуннан күтәрергә булсын шушы мәхәббәтне һәм акларга, киләчәктә акларга һәм соңгысы булмасын. Алла бирсә. Рәхмәт. Айдар Галимов. Шулай килгәләп йөрегез. Килгәндә киткәләп. Рәхмәт. Һәм Тагын бер номинация. Ел җырчысы номинациясе. Динә Маратовна, әйдәгез, сузмыйча гына Юк, матур әйдәгез интрига белән. Әйдәгез сузып. Бер 3 сәгать көтеп торыйк, 3 сәгать көтеп торыйк, аннан соң әйтербез. Сусса тиз генә машина белән китәсе булырганың, шуңа күрә тиз генә әйтеп узам. Ул безнең яраткан җырчыбыз, легенда Салават. Салават. Бик зур рәхмәт җыелганыгызга һәм түзгәнегезгә. Начар бәйрәм булмый инде ул. Халык йөргәч, димәк, бар да кирәк. Мин сезне котлыйм шушы бәйрәм белән. Үземә теләгән бөтен матур теләкләрне сезгә телим, тамашачыларга һәм оештыручыларга. Исән сау булыйк барыбыз да. Сәхнәне метрга калдырыйк. Көчле алкышлар Татарстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов.
Bulgan bulup gitesin de Hatireler bulup gilesin Yollarımda yağan akkar bulup Özlerimde gömüp gitesin Gitme yanlarımdan Kaldırma şu beni seni yalnız Uyumadım şulay bizinin bilen Elle yalgış elle indi yazmaz Ukine bu dimemin ukenemin Yıl yılmağın vakit sürse de Sağınılarga törünüp canım seni Yıllar başahamam gülsem de Gitme yanlarımdan Kaldırma şimdi seni yalnız Uyumadım şulay bildirin bilen Elle yalgış elle indi yazımız Resim kilegen günlerim var Hile bir kuşaklap süyesin Bir mizgilge yanarını da kalıp Bazlarında erip etesin Gitme yanlarımdan Kaldırma şimdi seni yalnız Uyumadım şulay bizinin bilen Elle yalnız elle indi yazımız Uyumadım şulay bizinin bilen Elle yalnız elle indi yazımız Elle yalnız elle indi yazımız Şulay bizinin bilen Elle yalgış elle indi yazımız Ağılıp suğılıp yürügen yıllarımı İske alganın yok yalgışıda Mi bu saderli isen biti biz Rahmetli beni şuna yazmış Akileşek serene amsandıra Ümmet gülü ise sarılır Şuna da min her şak Ötkenleri tügel Kileşekini yaşayım sağınıp Kileşek serene emsandıra Ümmet gülü ise sarılır Şuna da min her şak Ötkenleri tügel Kileşekini yaşayım sağınıp İlfat Şayık'ın Zirek yine Ütken mizgilleri Uzak giden başak küngülden Ütkenlerge bəxit yuramıylar Ütken bitkeninde Ürlügen Əkiləşək sərəli əmsandıra Ümmet gülü ise sarılır Şuna da min her şak Ötkenlerini tügel İleşekini yaşayın sağınır
her şak Ötkenlerini tügel Kileşekini yaşayım sağınır Kileşek sırlı amsandıra Ümit gülü üse sarılır Şuna da min her şak Ötkenlerine tügel Kileşekini yaşayım sağınır Kileşek sırlı amsandıra Ümit gülü üse sarılır Şuna da min her şak Ötkenlerini tügel Kileşekini yaşayım sağınır Şunadan in her şak Ötkenlerini tügel Kileşekini yaşayım sağınır Kileşekini yaşayım sağınır TMTV premiyaların topşuruğu tantanası 3. mertebe, 3. büyüklük. Dostlar, Qozon, rahmat sizga kelganligingiz uchun. Kelasi yilga qadar sog' bo'ling'iz. Qarag'iz TMTV, tingлагыз Tatar radiosin. TMTV